Тапшыруыбызның алдагы котлау сәламен без Самара шәһәренә юллыйбыз. Бүген үзенең 55 яшьлек юбилейлы туган көнен зур Ширекли авылында гомер кичергән хөрмәтле милләттәшебез Сулейманова Рәшидә Касим кызы каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Наил. Кызы Әлфия, оныклары Алия һәм Алихан, улы Рөстәм котлап җылы теләкләрен җиткерәләр. 2-5 билгесен тормыш көндәлегенә әнкәйнең, яраткан хатыным һәм әбекәйнең лаеклы килеш куела. Сөеклебез безнең йомшак күңелле, олы һәм киң йөрәге аркылы яшьли юк халыкка хезмәт итәр өчен медицина тармагын сайлап ала. 300 елга якын Зур Ширекли авылының фельдшерлык-акушерлык пунктында җитәкче булып намуслы хезмәт итә. Аның бер генә көндә өйгә кайткач та авыру халкы турында кайгыртып үтмәгән вакыты булмады. Ләкин шул ук чакта без гаиләсе өчен дә ул вакыт таба алды. Бүгенге көндә Самарага күчте. Шундый авыр эпидемиологик вакытта аны без өйдә дә сирәк күрәбез. Ул һәр вакыт авыру кешеләр янәшәсендә ярдәм кылып тора. Яшәү матур, яшәү шундый матур, сөю белән тулса күңелләр. Мәхәббәтле булсын йөрәгебез, мәхәббәттә үтсен гомерләр. Минем күңелемне бүген әллә нинди шатлыклы, шул ук вакытта гүзәл хисләр чорнап алган. Чөнки бүген иң якын кешем, ышанычым, таянычым һәм терәгем Рәшидәмнең туган көне. Алланың рәхмәте белән мин аны үз юлымда очраттым. Бары тик аның белән чын мәхәббәтнең нәрсә булганын аңладым. Сөеклем, мин сине аеруча олы хөрмәт белән яратам. Гаиләбезне барлыкка китергән көннән бирле мин үземне ышанычлы кыю артында яшәгән шикелле хис итәм. Мәхәббәт эчендә туган балаларыбызның бар хәрәкәтен сиңа охшатам. Яратканым, безнең гомерләр тигез булсын, биргән никахыбызга тап тидермичә матур яшигәле. Син гомернең төрле чагында да миңа таяна аласың. Мин сине бик яратам. Туган көнеңдә бары бәхет телим. Саулыгың какшамасын. Бала-оныкларыбызның бәхетенә куанып, матур гомер кичерик. Көтмәгәндә очраттым мин сине. Бик тиз күңелемне яуладың. Бер күрүдә серле карашыңнан мин күземне ала алмадым. Шул карашың мине әсир итте. Хыял диңгезенә чумдырды. Сихри дәрьяларга алып китеп, сөю хисе миндә тудырды. Хәтерлимен һаман мин ул кичне, кайын шаулавының тавышын, күзләр белән күзләр очраштылар, алар тойды йөрәк тибешен. Саклый алдык шул саф сөю хисен, зәңгәр хыял ашты тормышка, еллар үткән саен яшьлек мәхәббәте арта бара, рәхмәт язмышка. Шулай үтсен әле безнең гомер, йөрәгебез тулы наз булсын. Гомер күзләренә җитсәк тә без, күңелебездә һәр чак яз булсын. Яраткан әниебез һәм әбекәебез. Без дә әтиебезнең сүзләрен дәвам итеп сине котлысыбыз килә. Рәхмәт бар булуың өчен, безне һәр вакыт аңлаганың, тыңлаганың өчен. Алдагы көннәрдә дә безгә кирәк, әтиебезгә терәк булып матур гомер кичерсә идең. Иң мөһиме саулыгың булсын, ә калганын бергәләп барыбыз да булдырырбыз. Газиз әнкәм, үбеп рәхмәт укыйм. Миңа гомер бүләк иткәнгә, синең сөю, җылы назларыңда шушы көннәремә җиткәнгә. Юбилеең синең котлы булсын. Елмай әйдә, йөзең нурлансын. Булган барча борчу сагышларын якыныбыз артта ул калсын. Кадерле Рәшидә Касимовна, якыннарыгыз сайлаган музыкаль бүләкне махсус сезнең өчен яңгыратабыз. Кабул итеп алыгыз. Изге көн, дөньяга килгән көн, яшьлеккә бер кайтып яшәрә торган көн. Туган көн, изге көн, дөньяга килгән көн, яшьлеккә бер кайтып яшәрә торган көн. Туган көнеңдә син елмаеп көлгәнә, туган көн килә ул елга тик бер генә. Туган көнеңдә син елмаеп көлгәнә, көн килә ул елга тик бер генә. Табында дусларың, яныңда тиң парың, онтыла
барың, янымда дим барың, антыла